Әйе. Нәрсә пешергәнең бар, Разилә? Менә гастрольләрдә нәрсә пешертәләр синнән? Ролтон. Макарон. Әйе, макарон. Макарон, сосиска, пельмен. Тиз әзерләнә торган тиз. Юк, әле монсы завтрак кына. Макарон. Бу әле иртәнге. Шарапҗан, нинди грубиян син. Ты же работаешь в учреждении культуры. Ты должен нести культуру в массы. Кто бы говорнул? Массың бар, культурың жоқ. Тоже меня. Да, я работаю в сфере культуры. Как говорится, несу культурный дрова. Тамыр карап куйган. Разилә буштаба карап торганда, Күкәй кыздырган. нормаль. Разилә буштаба карап торганда, Күкәй кыздырган, шарапҗан ашаган. нормаль. Килгән җинәк. Европа сыйфаты, экологик чиста катлам, озак һәм җайлы куллану, булар барысы да Кукмара савыт сабалары. Кукмара фирма кибетләренә рәхим итегез. 800 333 93 45.